Hürmetli dostlar, bugün benim bik şadlıklı günüm. Менә Татарстан kitap neşriyatında Sen benim canımның yartısı деген kitabın dünya күрде. Әлеге kitapta 100'den artık jir notaları bilen урын aldı. Алар арасында siz яраткан Айдар Галиев башкаруында Sen benim canımның яртысы деген җырларда. Шулай ук Венер Ганиева, Диләкән Булат Нигъмәтуллин, Ральбина Апанаевалар башкаруындагы эстрада җырлары, романслар, камера әсәрләре урын алган әлеге китапка. Әлеге китап Шәмсия Җиһангированың кереш сүзе белән ачылып китә һәм Мин бүген шундый хисләр кичерәм, чөнки мин әлеге китапны бастырып чыгару турында күптән хыялланадыр идем. Ниһаять минем хыялым тормышка ашты һәм быел 14 октябрь көнне Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә минем 50 яшьлек юбилей кичәм була. Һәм әлеге кичәдә әлеге китапның презентациясе булачак. Әлеге юбилей кичәсендә 20'дән артык популяр җырчыларыбыз катнашачак. Һәм әлеге китапны сез биргә килеп автограф белән сатып та ала аласыз. Мин сезне көтеп калам.